Кукмара районының Туйыш авылында истәлекле вакыйга булды. Россияның һәм Татарстанның халык артисты, Тукай премиясе лауреаты Ринат Ибрахимовның әнисе Осылбикә Билалова яшәгән йортка мемориаль такта куелды. Тантанага бик күп мөхтәрәм кунаклар, җырчының якын дуслары, туганнары, танышлары килгән иде. Тормышны яратучан, күңелле, халыкны ярата торган инде. Үзенең хезмәтен бик яратты, халыкка хезмәт итте. Ринат Ибрахимов яшь үсмер чагында һәр җәйге ялларны шушы йортта үткәрә торган булган. Монда киткәч, без һәр вакытта үзенең яшьлек вакытын теге халык әйткән шикелле, нинди көй ишетсәң шул турда җырлыйсың дигән шикелле, ул һәрбер үзенең йөргән кичкенә вакытларын, балачак, студент вакытларын, шунда үскән вакытларын сөйләп китә иде. Булачак талантлы җырчы, актер, композитор, продюсер, кинорежиссер Украинада, Львов шәһәрендә хәрби хезмәткәр гаиләсендә туган. Үзенең иҗади юлын ул Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет академия театрында башлаган. Кая гына булса да, халык аңа ул халыкка тартылды. Тормышта бары тик изгелек кенә эшләргә кирәк дип әйтә иде ул. Ринат Татарстан яшьләре белән кызыклы очрашулар, концерт әңгәмәләр аша тыгыз элемтәдә торды. Танылган җырчының якын дуслары һәм туганнарының истәлекләре буенча җәйге ялларга абыйлары, сеңелләре, балалары белән кайткач, өйдә буш урын калмый иде. Идәндә, амбарда, пешәнлектә йокларга туры килгән. Бер үк вакытта аш өстәле алдында барысы да сыймагач, чәйне чиратлап эчкәннәр. Ринат еш кына әбисенең кечкенә генә йорт тавыгын бөтенебезгә дә бүлгәләгәнен искә ала иде. Очрашу Туйыш авылы егете халыкара татар моңы бәйгесенең беренче лауреаты Руслан Хасанов башкаруындагы Туйыш авылы турындагы җыр белән тамамланды. Адилә Шакирова, Руслан Мөбарак, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.